Фәүзия ханым, менә инде суд процессы бара, аны 1 октябрьгә калдырдылар. Менә шушы мәхкәмәнең барышына нинди бәя бирер идегез? Әлбәттә бик йомшак оештырылган, чөнки шаһидләре дә бик йомшак, нәрсә әйткәннәрен дә белмиләр, нәрсә укыганнарын да белмиләр. Күренеп тора, моны бөтенесен ФСБ оештырган, экспертизада эш куялганмый. Кыскасы, менә мине шушы экспертларның һәм ФСБ шымчыларының әйткәне буенча хөкем итәләр. Мин моны инде үзем саныйм, бу сәяси изәрлекләү дип, миннән үч алалар. Менә шушы дөреслекне әйткән өчен, мөселманнар турында хәбәрне дөньяга чыгарган өчен, алар шушында базда подвалларда кыйнап эшләрен бетереп, бу егетләрнең ябып куеп, без җиңдек дип йөрмәкчеләр иде. Шуларның мәетләре өстендә биеп. Без беренче кеше моны дөньяга чыгардык, яздык, әйттек, сөйләдек. Интернетта менә мин Фейсбугыма куйдым, теләгән кешеләр аны минем дусларым кирип ала алдылар. Менә шушыңа ябышып, үзләреннән үзләре кутырып китеп, шушы дөреслекне язган өчен миннән үч алалар, дөреслекне әйткән өчен. Әмма ләкин мин аларның бер әйткән сүзләре белән дә килешмим. Аллаһ Тәгалә миңа гомер биргән икән, акыл зиһен биргән икән, иман биргән икән. Мин яздым, язам һәм язаячакмын иншаллах. Менә прокурор сездән 1 ел шартлы хөкем таләп итә. Моны ничек кабул итәсез? Тегесендә дә шулай булды. 1 ел шартлы хөкем таләп иттеләр миннән. Мин аның белән йөреп карадым инде, аның уңайсыз яклары да бар. Ул барыбер хөкем ителгән була. Сит илләргә чыга алмыйсың, паспортыңны алалар, сит илләргә чыгарга. Россия буенча да сорап кына йөри аласың, һәм ай сайын теркәләргә барырга кирәк. Һәм шушы хөкем чорында ялгыш бер сүз әйтсәң, яки алар күзлегеннән караганда катырак бер сүз әйтсәң, алар инде моны реальный срокка да әйләндерергә мөмкиннәр, төрмәгә дә. Ягъни көтеп кенә торалар, абынганны, көтеп кенә торачаклар. Мин тегесендә аларга мондый сәбәп бирмәдем, мондый мөмкинлек бирмәдем, мине утыртып куярга. Әмма ләкин алар бу юлы бик патезәрлекләячәкләр мине. Һәр сүземне, һәр адымымны шуның өчен эшләнә, мин туктап торсын өчен.